Әтиәни құшағыңнан біктейіз, ұшабызда қанат бағынып. Туған яққа ашқынып яшейбіз, әтиәнилеріні сағынып. Юқағына әйтілмей, бала көңілі дейіп далада. Далаларда болғанда да көңіл ойда болсын ата-аналар. Юқағына әйтілмей, бала көңілі дейіп далада. Далаларда болғанда да көңіл ойда болсын ата-аналар. Бала шақтың матур мезгіллері көңіллерде әр шақ сақлайбыз. Әтиәни қадірлерін қайша, әтиәни болғаш аңлайбыз. Юқағына әйтілмей, бала көңілі дейіп далада. Далаларда болғанда да көңіл ойда болсын ата-аналар. Ey Rabbim, әтиәнилері бізге ұзын ғұмыр берсең еді. Ey Rabbim, өз балалары әтиәнилерінің қадірлерін білсінлер еді. Амин деп айтыңыз. Бір ойласақ, олар ес ойлайды, балаларын ойлау юаныш. Бір сағынсақ, олар ес сағына, болып яшик барып қуаныш. Юқағына әйтілмей, бала көңілі дейіп далада. Далаларда болғанда да көңіл ойда болсын ата-аналар. Бекзі рахмет келгеніңіз үшін. Юқағына әйтілмей, бала көңілі дейіп далада. Далаларда болғанда да көңіл ойда болсын ата-аналар. Ой, бекзі рахмет сізге, шын көңілден. Бекзі рахмет келгеніңіз үшін. Ойда болсын ата-аналар. Dostlar 96 yaş, 96 yaş. Uyda bulsun ata-analar. Subhanallah. Eydəli bir fotografiyaga tushigəli, pожалуйста. Çürükzəli bizə zinxar üçün. Kiləli qışaqlayım həli seni. Ney bireyim, ne kerzerim tilgendey malım yok. Ne kerzerim tilgendey malım yok. Alqışlar beri gəl dostlar. Ay bigzir rəhmət. Canlarını jarıp birereyim, candan başka yürürde halim yok. Ay bigzir rəhmət. Başka yürürde halim yok. Bir uvıpkın alsam yarayım mı? Tigi yaqını da. Bigzir rəhmət. Bigzir rəhmət sizge. Bigzir rəhmət. Əbiyə rəxətqə getdi. Yakalarının yığılmağın. Hoppa! Bigzir rəhmət. Eli oyguna kuyulmağın. Eli oyguna kuyulmağın. Alqışlar tağın bir qadı sarayda güzeli. Bana evet. Көңілләр толып ките.
Менә шушындай әти-әниләр булганда миңа калса, яшәүе җиңелрәк һәм әлбәттә күңелрәк. Иң мөһиме әти-әниләребезнең кадерләрен белеп яшәсәк иде шушы дөньябызда, дуслар. Атнага бер әти-әниләргә кунакка киләбез инде. Үзебез белән бераз продукциясын алып киләбез. Әти белән бергә рәхәтләнеп мунча керергә яратабыз. Мунчадан чыккач, әти белән 3 литрлы банкага җәй буе җыйган җиләк-җимешләр салып, чәй эчәргә яратабыз. Иң кызыгы икенче көнне өйгә кайтыр вакыт җиткәч, әти-әниләр син алып килгән күчтәнәчләрне кире биреп җибәрә. Әле тагын өстәп бонус иттереп үзләре җитештергән продукция, ит, бәрәңге, күкәй, шулай инде. Дуслар, тагын бер кат әти-әниләребезгә алкышлар бирегез, әйдә гүзәл. Һәм инде аерым шиксез рәхмәтләремне әйтәсем килә Күңел радиосына. Алар безнең җырларыбызны сезгә ишеттерәләр. Алар сезнең белән безне очраштыралар. Аларга да аерым алкышлар бирегез, дусларым, әйдәгез. Һәм инде дә гүзәл, бераз кредит ипотекаларыбызны онытып, 3 кенә минутка гына булса да, балачак иленә бергәләп әйләнеп кайтыйк әле, дуслар. Куян күчтәнәчләре сезнең өчен. Венера Махмутова сүзләре, Элназар көе. Куян күчтәнәчләре. Хәтердә калган балачак, үтелсә дә күп еллар, куян күчтәнәчләренә сузылган әни куллар. Куян күчтәнәчләренә сузылган әни куллар. Алга таба йөгерсә дә гомернең сәгатьләре, истән чыкмый балачакның куян күчтәнәчләре. Алга таба йөгерсә дә гомернең сәгатьләре, истән чыкмый балачакның куян күчтәнәчләре. Әкияттән килгән бүләк, самими ышанулар, бу бәхетле мизгелләргә шатланып куанулар. Бу бәхетле мизгелләргә шатланып куанулар. Алга таба йөгерсә дә гомернең сәгатьләре, истән чыкмый балачакның куян күчтәнәчләре. Алга таба йөгерсә дә гомернең сәгатьләре, истән чыкмый балачакның куян күчтәнәчләре. Эй татлы да, канатлы да балачак хыяллары, балачакның хыяллары канатлар куяр әле. Салават күпресемем узса да балачагым, гомерем буена тоям озатып барачагын. Балачакка кайтыр идем, кире юллар булсалар, күчтәнәчләр өстәлләрдә мине көтеп торсалар. Күчтәнәчләр өстәлләрдә безне көтеп торсалар. Алга таба йөгерсә дә гомернең сәгатьләре, истән чыкмый балачакның куян күчтәнәчләре. Алга таба йөгерсә дә гомернең сәгатьләре, истән чыкмый балачакның куян күчтәнәчләре. Истән чыкмый балачакның куян күчтәнәчләре. Куян күчтәнәчләре. Рәхмәт шалты. Рәхмәт сезгә, дусларым. Очрашулар насыйп булсын, я Раббым. Амин. Рәхмәт. Вау. Ой, рәхмәт.